Якынайтыр өчен бары тик бер нәрсә кирәк, теләк кирәк. Теләк һәм омтылыш кирәк. Безнең араларда бит шикләр, менә тимер шикләр юк. Алар бары тик үзара якынай, бер аңларга тырышу, бер мәсьәләне чишергә тырышу. Россия күләмендә бер мәсьәләне чишергә тиешбез без. Араларга нәрсә кертергә түгел, аларны хәл итәргә тырышырга кирәк. Һәм җылы мөнәсәбәт белән, яхшы теләк белән. Шулар гына. Теләк булганнан соң икенче чиратта сәхия. Контактлар кирәк, бәйләнешләр кирәк. Күбрәк бәйләнешләр. Күбрәк бәйләнешләр һәм рухи бәйләнешләр, культура бәйләнешләре. Siyasi beylənişlər kərək, сөйләшә белергә кирәк. Муста Кәримнең шундый сүзе бар, бүлешүдән акыл, җыр һәм дуслык арта гына дип әйтә. Менә шушы принципны һәр вакыт искә алырга кирәк. Беренчедән, башкортларга ничектер моны аңларга вакыттыр инде, бәлки мин кискенрәк хәзер әйтермен. Аларга беренчедән курыкмаска кирәк татарлашырга. Аларга куркырга кирәк урыслашам дип. Безнең әлегә киресенчә процесс бара. Хаман бездән чикләнәләр. Татар Башкортстан белән Татарстан татарлары арасындагы мөнәсәбәтне ничек якынайтырга, ничек берләштерергә дигәндә, без булай да якын, без булай да берләшкән. Шуңа күрә безгә инде кумаучы алмаска гына кирәк. Минемчә, тулайым халык аралаша алмый бер кайчанда. Менә шул халыкның каймагы булган, вәкилләре булган, әдәбият, сәнгать, фән әһелләре аралашырга тиеш шушылай. Һәм инде гомумән ике халыкны, ике тугандаш халыкны берләштерергә тиеш. Менә шунда күрәм мин иң нәтиҗә бирә торган хезмәттәшлекне эшләргә. Аңгам Атнабаев әйткән бит инде, башкортлар татар бер ананың ике баласы, ике канаты дип. Менә аның шигырендә ул әйтә, нәрсә ди, син башкортмы, син татармы, анда түгел мәсьәлә. Башкорттан да, татардан да урыс туа, вәт белә, менә кайда мәсьәлә ди. Шуңа күрә менә татар белән башкорт алар инде сәнгатьләре дә уртак, культура, мәдәният, димме? Телләребез дә якын, бер-беребезне аңлыйбыз. Шуңа күрә менә мондай дустана мөнәсәбәтләр тагын да тыгызлансын өчен очрашулар, ешрак очрашулар кирәк. Уртак элек булган бит менә теплоходларда ял итәргә язучылар йөргәннәр, Башкортстан язучылары бергә аларны төзәкне оештырырга мөмкин. Башкортстанда булган оешмаларны берләштерергә кирәк. Әле бүген дә Башкортстанда татар конгрессына эшләп киткәне юк. Хәлбуки ул институт буларак яши, әмма ярым үле килеш. Шуңа күрә быел көз көне булачак, август айында булачак. Бөтен татар конгрессында ничек кадәр без ничек булса да анда оешмаларны оештырып, бер кулга тупларга тиешбез. Әгәр дә шул бурыч үтәлсә, мин уйлыйм, бер адым алга китү булачак. Белгеле, Башкортстан Татарстанның вәкилен алмаштырырга кирәк, инде күптән кирәк. Чөнки анда безнең үзебезнең кул булырга тиеш. Без карап торабыз, һәр бер илнең илчесе теге яки бу дәрәҗәдә төрле урыннарга үтеп керә. Мәсәлән, Америкадагы Россия илчесен бик сүгәләр хәзер, бик катышлыган дип, безнең дә кул булырга тиеш Башкортстанда. Татарстанның Башкортстан ичендә мәнфәгатьләре бар, чөнки анда безнең ким дигәндә 1 миллион 300 мең татар бар. Безнең милләтнең зур өлеше. Шуңа күрә без анда булырга тиеш. Һәм билгеле эшләргә тырышырга кирәк, фәнни даирәләрдә. Менә безнең тырышлык белән беренче том чыкты. Башкортстанның кыйммәтендәге татар тарихы буенча. Әле тагы 2 том эшләргә кирәк. Аны без ахырына җиткергә тиешбез. Һәм бигрәк тә каты язылырга тиеш. Хәзерге безнең заманга каралган 3нче том. Бөтен вакыйгалар тасвирланырга тиеш, һәр бер геройга бәя бирелергә тиеш, кем нәрсә эшләгән, ни өчен без анда татар телен дәүләт теле дәрәҗәсенә күтәрә алмадык, гаип кемдә, шуларны барысын да язырга тиешбез. Менә шул әйберләр эшләсәк, андагы татарларның милли аңнарын күтәрсәк, алга таба татарлар Башкортстан эчендә әһәмиятле роль уйнарлар дип уйлыйм мин. Урыс-гадәтләрен ягыннан карасаң да, йолалары ягыннан карасаң да, җырларын тыңласаң да, кан кардәш милләтләр инде бит. Нигә алар арасында ниндидер мин теге аерымлык эзләргә тиешмен әле. Чөнки кешене максатлар гына берләштерми, иң ни очракта әдәбиятлар, аларда бер-берсенә якын, җырлар берләштерә, моңнар берләштерә. Шуңа күрә алар җыр моң һәр милләтнең
жанын агарта, ул аны канатландыра. Шуңа күрә дә без бер-беребезнең җырларын тыңлап та бер-беребезгә белән күрше кебек кенә түгел, тугандашлар, туганнар кебек гел генә ни алмашып, тел Тукай әйтмеши, тел, лөгать, гадәт алмашып яшәргә тиешбез дигән фикердә калам мин. Һәм гомер буена шушы фикерем белән яшәдем һәм әле дә яшим. Мин бер генә җөмлә әйтәм. Фақат бер генә нәрсә эшләп була. Милли мәгариф системасын кабаттан кайтарырга кирәк. Бу безнең киләчәгебездә, бу безнең бүгенебездә, милләтебезнең сакланышыда.